Зифа Кадырова. Сенсіз келген язлар. Фирая ауыр ойлардан орын алмыйша, ашыкмый гына озын коридор буйлап атлады. Аскы катка төшәр алдыннан борылып карыйсы итте. Аның артында ике кулын күкрәгенә кысып, теге үзе кебек мискин ханым басып тора иде. Карап торды да, моның хәле минекенә караганда да мөшкел бугай дип, аның янына килде. Күп елаудан төсен җуя башлаган күзләрендә ниндидер ялвару чаткылары күреп, мин бит үзем дә яралы. Сиңа ни белән ярдәм итә аламсың, җан кисәккәем, диде дә кочаклап алды. Ә ул уклау кебек каткан, тын да алмый басып тора. Әйдә түтәй, бәхетсезләр арбасына. Бер-беребезне ничек тә сүйрәрбез. Фирая аны җитәкләп үзе белән аскы катка йөртте. Төшке ашка тиклем урамда утырып керик. Тышта көз килә, август азагы. Көннәр шундый матур, җылы. Әллә ишек алды тыныч булганга, бар дөнья шундый гамсез, тыныч кебек тоела. Ничек кенә матур булмасын, көз килә. Бездә менә әллә ни картта, ямсез дә түгелдер. Тик яшьлек үткән, ыштан күлмәк тузган. Без дә шушы көзге сары яфраклар кебек җилфердәп өзелергә генә торабыз. Өзелүдән куркабыз. Тормыш, эх син тормыш, диде ачынып. Әйтерсең, бу таныш булмаган хатын юк янында. Фирая аңардан берни сорамый, әллә сорарга курка, чөнки үз хәсрәте җитәрлек. Җитмәсә, кешенекен дә өстә. Сорамасаң да күренеп тора. Җанарни, аны да нәрсәдер бик каты тетрәндергән. Моның кайгысы аныкыннан күпмегә көчле микән, шул чаклы катып калырлык. Син ничә тапкыр булдың психологта? Теге хатын 5 бармагын күтәрде. Аның бармаклары гына түгел, бөтен гәүдәсе калтырый иде. Күрәсең, файдасы тимәгән, дип куйды Фирая. Әйе, мин дә шуны аңладым. Үзеңә үзең ярдәм итмәсәң, сиңа беркем дә ярдәм итә алмый. Монда башны эшләтергә, йөрәкне тәртипкә салырга кирәк. Тик менә башның эшлисе, йөрәкнең тыңлыйсы килми. Икесе дә эштән чыгып бара. Әнә, синеке бөтенләй дә калтырап тора. Ышкынырга да күп калмаган бугай. Әңгәмәдәше ризалашкандай башын селкеп куйды. Фираяга ул бик кызганыч иде. Ярый үзе бер туктаусыз такылды яла. Йөрәккә тиер булып утырмасын өчен сөйләшеп, елап, кайгысын күз яше белән чыгара. Ә бу берни эшли алмый. Күрәсең, нервысына бәргән. Психологтан чыкканда ул үзе дә шуның хәлендә иде дә. Ә аны күргәч, үзендә әллә көч туды. Әллә аның хәленә калып, дер-дерәйгә калудан курыкты. Никтер бу хатынны ул гына коткара ала кебек тоелды. Юкка гына ярмәгән бит инде ул аңа. Әйе, Худайның бирмеше.